MTV. Сәлем, Данир, сыр болып қалсын тапшыру студиясында сені сәлемлеуіме шатмын. Менің сыр тұтмас үрдәк екенімді білесің, шуңа шақырғансың енді сен. Әссәләмәғалейкум, Зоя. Біздің тапшыруның шартлары нендей? Мен сұрау берем, сен жауап бересің. Так. Әмма сен менің сұрауға сыр болып қалсын деп жауап бере алмайсың. Сұрауға сұрау білін жауап бере алам ба? Жоқ. КВНда қараған ем. Шаймиев Ментимир Шариповичқа пародия болған етігі. Ментимир Шарипович, а почему всегда вы на вопрос вопросом отвечаете? Дей? Ментимир Шарипович қарап тұрады, а почему вы так спрашиваете? Деп айтады. Шоның кібік. Ярар, шартлары жындай болғаш тырышырмын. Бірінші сұрау. Сәхнеден қарап тұрғанда сен бір проблемасыз ойнап күліп кіне яши тұрған кішіге ұшағансың. Так. Шынында есе нешік? Шынында да шулай. Еркінлеп, рақаттарны бір проблемасы жүрейм. Проблемалар бұлай енді ол әлбәтті. Но аны көрсетмеске тырышам. Мен де бит жаны есі. Бұла ашуланған шақлар, бұла психланған шақлар. Но оларын қоя алмайсың бетені, көрсете алмайсың дегенде. Көрсет кереде кіші көрейін аны. Инстаграмға емі қоясың. Мен әлі ашуланып ятам қатыным білен. Мына біз әлі в данный момент талашып ятамыз әлі деп, қарағыз әлі деп. Олай қоя алмайсың бетені. Но менің білмеймін, ол табиғаттан шулай Аллах Тағаладан яратылғандыр енді менің шулай. Мен талашқанда да қай уақыт нете башлайым, шаяртып талаша башлайым. Андай ғадатта бар әлі. Сенің тұрмышыңда ең қатылаулысы ол нәрсе? Юқ, қазір мен андай қатылаулы әйбір. Қай уақыт мүнәсәбәтләр болғалы міне, кіші білән кіші арасында міне қатылаулы әйбір қайшық бола мен қай уақыт міне білген яқын бірер достымда разочароваться етсе мен русша еткенде қара, татарша сөзін таба алдым. Міне шу әйбір қатылаулы менің үшін. Сен демек достарыңны нешіктір кешіре алмайсың енді? Юқ, кешірген шырақта да асадқа қала. Менде тапшырының башындағы сұрайсың келе, былтыр сенің білен болған қатышқыш хәл турында. Мұны бәлки көплер білмейдір де әлі. Әмі ол сенің концертқа әзірлену шырына туры келуі. Ғыман сен нешік былтыр гастроллерға шығып кеттің? Ол міне Аллах Тағала тарафынан бір сынау көресің енді. Ол гастроллер концертларға башланғандан түгіл, ол башланды менің юбилейный концертта. Февраль айында. 2017 елінің февраль. Нәқ яңа елда башланып кеткен, білмеймін нәрседен екенінде. Мен бек қаты көңіл чүнкілігіне берілдім. Жоқ есе сәбәп та жоқ. Аллаға шүкір концертлар бар, тамашашыларым бар. Коллегалар айтық, үлкен артистлар енді Ойдар абай, Салават абайларда молодец ішлегіне деп тұралар. Ну, мәне нәрседір бұрды да қойды, яшысы келмей башлады. Мәне нәқ шулай болды енді біл. Настроение жоқ бір нәрсеге де. Ішлесі келмей. Андай уақытта әлі тігі башта ішлә бітірмей. Өзің әлі тігі самооценка дейлерін орысша түші. Өзің кішіге шутламай башлайсың енді мен аңғыра деп гіл шундай нашар болған. Міне андай уақытта яқын кішіңнің мақтанып айтуым түгіл, міне хатыныңның кім екенін білесің екен андай уақытта. Чөнки мен енді әнинең шулай төші меңа бик яқын. Өзімнің әниде бик қайғырдылар, яқынларым қайғырдылар. Түркімімде тұралмады. Чөнки мен шықмайм деген ем бетейдім. Концертлар білән Миләүшәйнен шықмасаң бітәсің шығырға керек деп. Башта мен Миләүшәйні тыңламадым. Миләүшәйні мәшітке барырға керек. Күз деген сиңа, бұл сенің әфәтің түгіл, сенің хәлің түгіл, бұл шиттен кірген хәл деп. Жоқ деп әне білән алар аны тоқыдылар. Мен өзім дұрысын айтам, мен атеист ғайласында өскен. Әти де, әне де менің шанмайлар. Міне қазір шушыннан соңынан біраз әне де, әти де шана башлады дегендай. Башта айтам бет, елға яқын ердім больница жолында. Больницада
психотерапевтлар белән күрешеп, алар катлаулы дарулар биреп, укол системалар алып, файдага килмәде. Иң авыр чоры эләкте минем менә бу кызымның Максим Галкин тапшыруына барганда. Югыйсә гомерлек хыялым иде, гомумән мине этәрде үземне менә шундый форматта эшләргә концертымны. Алдым мин үрнәк Галкиннан, Максим Галкиннан. Хыял иде шулай менә, ике хыялым, югыйсә икесе дә чынга ашты. Бала чакта да сорыйдым. Эй, мәйтәм, Залават абый белән танышырга, кулым булса да тотып исәнләшергә дип. Үскәчрәк студент вакытында инде Максим Галкинны күргәч, аның белән аралашасы килгән. Монысы инде кая минем рус артисты түгел, русча җүнләп сөйләшә алмыйм да, аның белән күрешеп булмас инде дип уйлаган идем. Менә кызым аркылы шушы әйбер килеп чыкты, ләкин шул вакытта минем шундый хәлем начарый. Ашау кермәйде минем. Ашыйм, кире чыга бөтен әйбер. Ризыкның тәмен белмисең. Бу менә дөньяның рәхәтен тоймыйсың гел. Һәм анда да мин аның белән сөйләшмәдем. Минем бөтен уй уфаллам ничек исәнләшеп чыгарга икән. Шушында басып торга идек. Бик авыр булды. Ләкин менә хәзер шушы вакыттан инде мин мәчеткә йөреп, башка кермәй, ул дуаларны белмим, ай буе йөрәнгәнмендер. Менә хәзер 5 намазны рәттән укымасам да, концертка чыгар алдыннан иртән кич кыштыргалыйм. Демәк, дин юлына басу сиңа ярдәм итте депрессиядан чыгу өчен. Ярдәм итте. Бик каты ярдәм итте. Ул ниндидер менә ышану күңелдә бар, нәрсәгәдер ышанып, кемгәдер Аллаһ Тәгаләгә ышанырга кирәк. Ул менә депрессия бит инде күз җитәм, бар кешедә миндә депрессия дип саный. Менә синең симптомнар ул икенчерәк булган инде. Юк, минем ел фасылыннан тормайды. Башта бер психотерапевт әйтте, ул кояш булмаганлыктан, менә сетчатка, күзнең сетчаткасына кояш нурлары эләгергә тиеш. Җылы якларга гел еш йөрдек инде. Доминиканасына да бардык, 12 сәгать очып. Ул кайда гына булма, җирнең кайсы гына тишегендә булма, юк икән астроение, юк инде. Бетте. Аннан минем чиракта аннан тормады. Менә хәзер бит безнең көз, Аллага шөкер, эшлисе килә, бөтенесен яратам. Ал вакытта алай түгел. Шөкер итик шатлыкта, сабыр итик кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Шатлыкта, сабыр итеп кайгыда, гомерләр бик тиз үтә. Бәхетле итәргә көткән күңелләрне бер тамчы сөю җитә. Хатыныгыз белән сез икегез дә һәрвакыт гастрольдә. Балаларыгызны әбиегез тәрбияле ул дөрес буламы? Дөрес. Безнең очракта. Кешедән тора бөтен әйбер. Менә мин өйләнгәнче әйткәннәр иде, башта бит инде квартира снимать итәм дигән идем. Миңа әйттеләр, дөрес эшлисең, чөшче белән яшәү түгел. Айрым, ул гомумән халыкта бит инде. Кая чөшче белән кияү, кая яши алсын, бер-берсен күрәлмиләр. Әллә үзе әйбәт, әллә чөшче яхшы. Алсын бер Аллаһ Тәгалә белә. 7 ел без Миләүшә белән күчеп киттек башта. Шул карт әби биргән квартирага, карт әбинең квартирында ремонт эшләп, бөтен туй акчасына туйда нәрсә бүләк иттеләр, шул акча да китте анда, үзем дә ул вакытта туйлар алып барып эшләйдем. Ремонт эшләдек тә, бер атна тора алдык микән соң Миләүшә белән. Ул вакытта Миләүшә укый иде, балалар юк. Күңелсез иде, әнигә дә үзенә күңелсез, әби белән, карт әби белән. Кайттык инде кире. Бала тапкач инде, тем более дигәндәй, шайтырып мин 7 ел теща белән яшәп, 7 елдан соң менә 2015 елда үз йортымны өлгерттем. Үз йортыма да бөтен хатыннарымны алып чыгып киттем. Бүгенге көндә шулай яшисез. Бүгенге көндә әни ул барыбер тәрбияне әйбәт бирә.
Оқыта гимнастика аның режим бойынша поминутно. Әлі өзімде қой вақыт қорқаман тыңламасқа. Өзі айтты, шушы вақытта тұрасың, ұзағырақ ұйықтасаң, башың ауыртacak, анан әлсіреп үйренecekсің. Демәк, сіздің ғаиләдә балаларыгызны әби тәрбияләү дөрес. Әлі ол менде тәрбиеле, концерттан қайтасың, ол концерттан қайтуға инде ол су ясап қоя. Тұзлы су. Күсінуні шығарыр үшін. Ұнытылып, Аллам сақласын, шуны сипмеш шиқлап кеткен болсам, ертеңгі скандал енді. Ник әйтмә, сипмәдің, аннан жүрейсің, хәлім жоқ деп. Сондай рағында әне бездің. Ғаиләдә сезнең балалар кемнән күбрәк курка? Синнәнме, Миләүшәдәнме? Икебездән дә бер тигездер. Кайчан ничегене. Миләүшә әрләгәндә әтиңә әйтәм ди, мин сүккәндә әниңә әйтәм ди. Син сторисларыңны карап барсаң, синең анда еш кабатлана торган сүз әнигез бәреп үтерә. Ол кызык өчен әйтәм инде мин. Бәлки әнисидер. Анасыннан мин үзем дә куркам әле. Хөрмәт ягыннан куркам инде. Әнисиннәндер бәлкем. Ничектер кызларга мин кай вакыт Миләүшәнең артык сорау биргәненә психлана башлыйм мин. Артык тиге сораштыра, кая барасың, дигән психланып әйтергә мөмкин. Ә балага ничектер әйтәлмим. Балаларыма акырмын мин алай. Билгеле кызыгыз, улы кызыгыз Мәрьям Нәфис гимнастика белән шөгыльләнә. Һәм инде аның җиңүләрен без күреп торабыз, һәр вакыт күреп торабыз. Ул һәр вакыт җиңүләр яулый. Ә менә ул берәр кайчан җиңелсә, ул шулай күңел төшенкелегенә бирелмәсме соң? Ул бит гел җиңеп кенә өйрәнгән. Юк, халык шулай уйлый, гел җиңүләр генә дип. Җиңүләр дә була. Быел гына куя башладым гимнастика ярышларын. Менә бу көннәрдә ярыш булды. Менә Мәскәүдә әйбәт кенә җиңеп кайтты да ул. Хәзер Казанда мәктәп ярышлары. Спорт бүген булай, иртәгә тегеләй. Менә кыеграк ыргытты обручын. Хәзер бит предмет башланды. Обруч, булава, лента. Менә хәзер аларны мәшек һәм обруч. Предмет белән эшләргә кирәк әле Мәрьямгә. Эшлибез. Аңлап бетермимсең кай вакыт ниндидер менә әлегә курку аның, күз күрер әле менә бу мәктәп ярышында обручны төшерде, бик яхшы эшләмәде ярышта. Һәм бөтен ул көнне бик катып борчылды инде, әнисе дә инде дөнья беткән төсле. Кызым, алай ярамый бит инде күпме, чыннан да күпме хезмәт куябыз бит инде бездә. Төн көн инде ул, төн көн ул айрым әзерләнә әле үзе. Тренерлар күпме куя. Менә шу обручларын төшергәнгә, җыела алмаганга бөтен тренерлар җыелып, кирәген биргәннәр инде. Җылап кайткан миңа, мен инде кызым әйтәм, үземчә тынычландырдым. Әбләсең өчен сине бөтенесе җыелып, әйтәм, сүктеләр. Чөнки синнән көтәләр. Син хәзер әйтәм, менә ул бер тотырга иң кыйны. Син хәзер әйтәм, тиеш алга, барырга. Син чөнки синдә өмет. Әгәр дә син бер кем булмасаң, сине сүкмәсләр иде әйтәм. Тайтырып аңлатам инде. Юк, ул кай вакыт арый да. Хәзер аңа мен әйтәм бит. Югыйсә Мәскәүдән дә җиңеп кайтты, мен әйтәм, канатланып китер инде гимнастикасына. Юк, әти барасы килмәде. Минем биисем килә диде, белмим. Ул аңа хәзер ул эш кебек инде. Кирәк. Син аның киләчәген ничек күз алдына китерәсең? Ул спорт буенча инде Аллаһ Таала кайсы якка бурып җибәрер. Әлегә минем киләчәген күрәм инде, белмим. Менә гимнастика бара. Но ул андагы конкуренция, үзегез беләсез, Россия буенча. Бигрәк тә бездә гимнастика ул хатын-кызлар арасында иң беренче спорт төре. Анда эләгер өчен аны винер хәл итә инде Алина Кабаева Мәскәүдә. Алар һәм бик тә ценится дип әйтик инде буй, озынлыгы. Мәрьямдә артистичность бар. Табигатьтән бирелгән әйбәт растяжка. Сыгылмалы тән. Ләкин менә буй атасы белән анасы бәләкәйрәк булган шул. Бәлки үсеп китәр, белмим. Күз күрер. Интервьюларның берсендә әйткәнсең, Мәрьямнең бер ярышта катнашу 40 мең сумга төшә дип. Юк, аны дөрес аңламаганнар.
25 мың 30 мыңға мен түгел біліп те бітірмеймін енді 25 мың 30 мың купальнигі Бір купальник. бір шондай купальник бая. бір купальник бұла міне қазір предмет башланғаш енді міне мәселен БП дейлер иналар біз предметі шығыш жасағанда бір түрлі купальник обруч білән шығасың екінші түрлі купальник булавы білән шыға анда мәшік білән әліге обруч мәшік булавыға барып жетелмеді әлі яшы бәләкәйрәк туп белән ярышта катнашканда анда өченче төрле купальник булырга тиеш. Авырайганнан авырая бара. Аннан соң нәтиҗәне ясыйлар менә бөтен элементлар буенча җыеп. Менә шунысы кыен да инде аның. Шуңа күрә ярышлар әлбәттә инде барып кайткан өчен менә бу соңгы ярышка Мәскәүгә барганнар өчен 14 мең түләделәр бага инде. Тегендә монда кайту билет хакы Хәзер ничектер бөтенләй бер акчага каралды. Белмим, мин үзем бала чакта көрәш белән шөгыльләндем. Безгә үзебезгә акча бирәләр иде әле ярышка барганга. Барып кайтканга командировочныйлар бирәләр иде. Казанда белмим, гел икенче төрле. Или миңа гына шулаймы ул? Димәк, ул купальникны ул бер генә тапкыр киямсең инде. Һәр ярышка яңа купальник тиктерәсезме ничек? Юк инде. Елга, менә быел мәсәлән, сентябрьдә майга хәтлек Бүтін ярышларға шушы купальниклары белән йөри. Икенче елга бәлки калдырырга уйласак калдырабыз. Калдырмасак инде сатабыз. Сатканнар микән алар бәләкәй купальникларын белмим, яисә җыеп куйганнармы? Тукай вакыт бәләкәй шушы элекке купальникларын киеп хыялланып йөри инде. Ансында сәләт юк инде. Ансы күбрәк Белмим, биюгә. ансын сәләтенең, ансын биюгә бирдек. Ансында гимнастикага бирәсе килми. Ну хәзер бит Миләүшә укый бит иде минем бик каты. Барыбер да һәм шундый карар чыгарырга да торалар багай. Мин әле бер тапшыруга да барган идем. Балаларны зур спортка 5 яшьтән бирергә кирәк дип. Ә Мәрьям безнең йөри башлады 3,5 яшьтән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән, минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Татлы гөлем син икән, назлы хисем син икән, минем өчен яратылган сөйгән ярым син икән. Быел ул мини-мисс Татарстана. Да катнашып җиңү яулады. Без бит инде өйрәнгәнбез, укып беләбез дигәндәй матурлык конкурсларында бар урыннар да сатып алына дип әйтәләр. Сезнең очракта ничек булды? Мин моны менә күкрәк киереп, Аллаһ Тәгалә өстендә ант итәләм балаларым белән, хатыным белән, үзем белән дип әйтәм мин инде. Бернинди минем бер ярышка да һәм бернинди конкурска да акча төрткәнем булмады. Бер кайчанда. Сөйләшеп йөргәнегез дә булмады? Юк, сөйләшеп тә йөргәнем булмады. Гомумән мин жюри янына якында килмим. Мин андай берне белмим, яратып бетермим. Хатыныгызның әнисе теща белән мөнәсәбәтләрне дәвам итеп, сорыйсым килә. Шулай ук әлеге дә баягы Инстаграмда ул һәр вакыт ниндидер кәефсез, сөйләшәсе килмиме аның. Һәм шуннан күп кеше уйлый, сезнең мөнәсәбәтләрегез начар дип уйлый. Менә ни өчен шулай? Аның гадәте шундый. Менә үзеннән үзе шундый кеше ул. Ул әнинең аның кыяфәте шундыйрак дип әйтим. Ул менә ул мине каршылаганда, нәрсә килеп җиттеңме? Кер дип әйт тизрәк. Ашыйсыңмы? Дип куя ул анда. Ашыйм. Яра, хәзер. Дип менә үзең аның күңеле чиста аның. Ул кай вакыт өйдән алып чыгып китә, әйберләр мәйтәм нәрсәгә? Анда этләр йөри, этләрне ашатып шунда, яисә берсендә булды инде бер исерекне уята алмыйча җилтерәтәләр милиционерлар. Әнинең ни эше бар инде анда, кай вакыт шунда да кысылып, үтерәсез бит, бу бит инде кемнеңдер иредер, кемнеңдер әтиседер дип теге милиционерларга акырып, менә шундый кеше инде ул. Әни, шуңа фотография төшерергә яратмый ул. Аны төшергәнне яратмый ул. Гомумән ул мине әрлегел балаларга күз тия, аларны да куйма дип. Әни шулайрак. Ну, минем үземнең дә теләкләр бар бит инде. Мин үземчә эшлим бөтен әйберне. Әнинең гаделлеге, безнең бит старший матрешка дип шаяртып сөйлидем бит мин карт әбине.
әненің төшінің әнесі былай енді биыл мына 18-ші жылның 21-ші июньында халак болды. Халак болмады, енді халак бетін ол бір фажиға білен болса қайындаймы. Мына шушы дүниябыздан, яқты дүниябыздан кетіп барды. Хам әбей аның ол пенсияны шутлап қына тұрайды енді 400 мың ақшасы болған әбейнің. 400 мың. Әненің ғаділілігіне шоққаттар мен қой уақыт. Қатынның бір туған обысы 200 мың алып тұрған болған, әбей берген болған аңа. Хам ол динде қатынның обысы. Келіп ясынлар оқиды, хам олымды мен сеңа ол ақшаны кешерем дейді енді қарт әбей. 200 мыңны әне Миләүшәгә берген, 200 мыңны миңа. Мен сіздің туған жоқ түгел бет, мәйтем. Ненде қарай білем, миңа берерсің ол 200 мыңны. Жоқ енді сіз бір қойла, мені шулай деймін менде. Ярам айтам, аннан әлі біз Миләүшә білен білмейбіз де, біраз уақыттан соң біз білеміз, бұл өзіне кредит алып, имплант қойдырмақшы бола. Аны білгеншіне, әне мәйтам, сен нешейсің енді деп? Өзінің әнесінің ақшасын сізге берді хам? Әненің өзінің әнесінен қолған ақшаны бізге таратты. Өзінің ақшасы жоқ бетені, пенсия алып тұрайынды, кредит алған тыш қойдырға. Олам деп ерген енді документларын әзірләп ерейді енді екен. Шоны білгәш енді біз енді Миләүшә білін ярдәм еттік енді. Ярдәм еттік деп әлі іші азағына қадар жетмеді. Матур тішлі әнейімні көрәс келәлі. Яры, олай бір сәтіне демек тизден фотоға да бәлкі түші башылар. Ана шында да сәбәбі бар әлі. Әне бетінде менің өзімнің әнеден төшше 10 яшқа оларақ. Менің әнеге 51, төшшеға 61. Көптен түгіл инстаграмыңда өзек өзгеш видео қойдың. Сен анда наркоздан уянып келесің. Һәм шундай видео астына да нашар комментарий жазып қойғандар. Нашар дебенден де артист, тұрмышта да артист, қыланып ятасың. Шылай деп жазғандар. Оңнауымша бұл видеоны сен де білмейсің, Миләүшә де білмей түшіргендерін. Роберт деймі? Роберт деп жазған санда. Роберт түшіріп алған видео. Аны өзіме де көрсеткеш қызығы. Анда енді сөгіну ұрындарын кіртмәрік енді біз. Анда мен ауырта, ондан Миләүшә айтәлі медсестрада да системаны алыштыраға келіп, медсестраға қарап, көзлеріме бір қарауық жейді деп, барлық қайғыларым жоғалар деп, медсестраға қоян кіргендір, ол жыр білмеймін. Башқа ғұмырға жырламаған жыр әлі ол. Ол жырында жырлағанмын. Жоқ, біздің түгілі ұғыммен ұрыста да нашар нация дегені демейді мен. Нашар нация жоқ, бар нашар кішілер. Сауат абай айтпаса, бір претензия жазған кіші, ғұмыр бір претензия жазы шақ деп. Қазір аңа есімді кетмейді менім. Аңнарса қойсаң да, әлі кеше да енді тігі инстаграмы қорағанда Элвин Грей больниста құлақлары білен проблема бітіне. Кімдер жазған енді клоун, фәлән, түген. Бар шынды кішілер мына өзлерінің тұрмышын бара алмайлар. Но кішінікінде обязательно нетерге керек енді, бұзырға керек, бір нәрсе әйтерге керек деп сөз білен болса да жазалар енді. Әм ол шулай бұлырға тиіштедір енді, әкиетте де бет енді, нендедір шатлықны тұйыр үшін башта конфликт керек. Шыл конфликтні решайт кәшіп сен шатлықны тұясың. Бірінші миллионыңны қошан ішләдің? Тәугі миллионыңны? Қызмет хақы бойынша айтасың ма? Бірінші миллионымны концертларыма қадар тойлар алып барып қана ішладым әлі мен. Сен ол ақшаны жиып бардың? Жиып бардым да 1 миллионға яқын Volkswagen Tiguan машина салдым. Сіздің ғайледе оқша кімнің қолында? Қатын қолында. Демек сен кісіңді оқша жоқ? Жоқ, нешлеп, меңа керек екен, көшірдем де енді көшірі. Бұлай, мына бұл документ, қатын бітінен мен социолог,
алтын медальға тәмамлаған мәктәбін, қызыл дипломға тәмамлады университетті, мына энергия институтын. Оқу ол бір хәл, әлі тұрмыш жағынан да баш булырга тиеш бит. Шуңа күрә хатын Аллаға шөкер теге аңлашылмаучанлыклар була кай вакыт, ләкин ул дөрес итеп тота белә бөтен булган безнең байлыгыбызны дип әйтим инде. Ул теге справкалар белән минем баш эшләп бетермәй. Шуңа ул бөтен ал бара кагаз эшләр. Ә син хатыныңда хөрмәт иткән, иң хөрмәт иткән сыйфат. Бер генә сыйфатны, нинди сыйфатны аерып әйтә аласың? Ашык. Ул бәлки кочагында ул әйбәт сыйфат та түгелдер. Һәрвакыт ачык булу. Миңа карата әйбәт. Кайда ничек булганын, нәрсә эшләгәнен, нәрсә уйлаганын әйтеп тора. Ә мин шул вакытта әрли, бүтәннәргә ашык булганым өчен. Мин сиңа гына ачылам, бүтәннәргә ашык түгел ди. Миңа бүтәннәргә ачылма дип өйрәтеп тора шул вакытта. Тагын гадел диярем менә, гадел. Гаделлек әнисеннән күчкәндер инде. Бәлкем. Һәм синең шулай ук видеоларыңда еш кабатланып әйтә торган сүзең хатынымның икенче ире. Ничек соң синең хатыныңның икенче ире? Менә шулай. Ул безнең Роберт. Аны шул хатлык якын күрәбез менә. Бүген аның приорысында килдем әле мин сезгә студиягә. Тегеләр уйлыйлар бит инде артист, иномарка зур машиналарда гына йөри дип, мин инде үзем төптән күтәрелгәч, менә Робертка автобус минем Hyundai машинасы кирәк булды да, бүген механикада яшь вакытларны искә төшереп. Роберт ул безнең гаиләбезнең иң якын кешесе, ярдәмчесе, мастер на все руки. Нәрсә кирәк, нәрсәне илтергә, нәрсәне алып кайтырга. Распечатать, перепечатать. Балаларны алырга вакыт булмаса, китереп куярга. Бөтен әйберне ул эшли. Мин аның белән ансыз Миләүшә дә кай вакыт ансыз кибеткә дә бармый. Тормышымда күрдем бик күп кызылар, ләкин алар сиңа тиң тормыйлар. Фәрештәме, әллә син шайтанмы? Минем законный хатыным. Мин тормышымда күрдем бик күп кызылар, ләкин алар сиңа тиң тормыйлар. Фәрештәме, әллә син шайтанмы? Минем законный хатыным. Синең өчен бәхет нәрсә ул? Бәхет ул минем бүгенге халәтем. Ә бүгенге халәтем, Аллага шөкер, барысы белән дә канәгать, эшлисе килә, яшисе килә, балаларны яратасы килә. Чөнки менә шушы әйберләрне эшлисе килмәгән вакыт булды минем. Хәзер Аллага шөкер, менә бәхет ул сәламәтлек һәм яшәргә теләгең. Менә шушы бәхет минемчә. Тик шулай да ниндер куркуларың бармы? Ул, һәм инде гаиләң исән булу. Гаиләң элек бар иде. Хәзер юк, хәзер кертмәскә торам. Тырышам ул куркуларны. Ниндер психологларга йөреп торасыңмы соң? Юк, менә шушы ширләгән вакытта гына йөрдем. Монда 200 меңгә якын акча китте аларга. Файдасы? Файдасы мин туймадым, белмим. Мин мәчеттә туйдым файдасын. Һәм тагын бер апам ярдәм итте, ул психолог түгел. Ул нәрсәдер, ниндер киңәш биреп ярдәм Дин итте? юлында ул. Концертыңа әйләнеп кайтканда, синең өчен иң катлаулысы ул нәрсә? Пародиямы, биюме, җырлаумы? Катлаулы гомумән программа. Җыр икән, яхшы җыр табу. Әйбәт үтерлек миңа туры килә торган һәм минем тарафтан тамашачының күңеленә ята торган җырлар табу. Җырларга килгәндә. Биюгә килгәндә әлбәттә комбинацияләрне өйрәнергә кирәк һәм фигурны тотарга кирәк. Ябыгырга. Менә бүгенге көндә алтыдан соң ашамыйм инде мин. Пародия. Иң мөһим әйберләрнең берсе. Текст. Стреляющий текст булырга тиеш. Һәм
балдыралған хәтле ұша тұрға. Алар һәрбірсе өз орнында, аның бірсінде жеңіл деп айтып болмай, бірсінде бек қиын деп айтып болмай. Данир, сиңа менә ял итү өчен нәрсә кирәк? Һәм күпме вакыт кирәк? Гастрольләр киткәч, инде ул ничектер эшкә күнегеп китәсең, юл, концерт, йоклыйсың, юл, концерт, йоклыйсың дигәндәй. Кайткач, белмим, ул шушы баштан тора, настраиваться дип куясың концертларга. Элек бит мин менә Миләүшә гел кирәгемне бирә иде шуның өчен. Берәр чит илдә ял иткәндә дә мин концертны уйлый идем. Икенче елга нәрсә язарбыз микән дип, бәлки шуның аркасында да килеп чыккандыр минем менә шушы психологический стресс. Хәзер өйрәндем. Хәзер ял итәбез икән, бетте, бөтенесен. Онытам, мин ял итәм. Менә шулай кирәк тә. Ял иткәндә ял итәргә кирәк, эшләгәндә эшләргә. Бер көн кирәк миңа ялга, аннан соң мин өйдә бер көннән артык тора алмыйм. Булды миңа кирәк не, хәрәкәт. Чыгып китәргә. Иң рәхәт ял минем өчен ул. Үзең дә журналист буларак беләсең, ул сөйләшү. Җылы итеп, рәхәт итеп аңлаган кешең белән әңгәмә корып сөйләшү. Һәм гел бер төрле кеше генә булса, ул туясың. Миңа түгәрәкне алмаштырып торырга кирәк. Син бу кулакларыңа операция ясаттың. Ни сәбәпле? Әйе. Потому что чыгып тора иде. Менә шулай итеп куярга булдым. Үзеңә ошыймы менә нәтиҗәсе? Әйе, бала чакта комплекс бар и бала чакта. Ну, аннан соң ул комплекс югалды. Мин сәхнәдә шаярта идем. Бу турыда бик каты. Ну, бар, менә үзем шундый, ниндидер үзгәреш кертергә. Парикмахерская утырганда чәчне кистереп куясың да, хыялланып үзенең Криштиану Роналду кебек хис итеп җибәрәсең инде берәр мачо инде шундый. Теге Ален Делон дип әйтимсең инде, кем анда Энрике Иглесиас теге прическа ясап куялар. Кисеп карыйсың. И сул кулак бигрәк тә бөтен погоданы боза инде. Шул сәбәпле әйтәм. Аннан Миләүшә дә әгәр дә аны да мин күрмим инде хәзер, бүтәннәр дә күрмәй ди. Ну, әгәр дә үзеңнең теләгең бар икән, ул әллә нинди авыр операция түгел, анда наркоз да юк, местный наркоз гына. Ну, үземә менә хәзер көзгә караган саен мин үзем канәгать инде белмим. Үзеңне тагы да ныграк яратасың? Самооценка күтәрергә. Самооценка төшсә шулай ук начар. Завышать итәргә дә ярап, үзеңне куя бирергә кирәк. Менә үзеңне ничек җәмгыятьтә куясың, менә шулай барасың. Әгәр дә мискенләнсәң, мискен инде ул диләр. Әллә кемләнсәң, әллә кем диләр инде ул. Ләкин шул ук вакытта гел мискен дә булырга ярамый, гел менә урталыкны тотарга кирәк. Кашларыңны да шуны чишеп әйтәсең. Кашлар каян, кашлар шулай ошамый иде миңа. Башта миңа бик каты әйттем. Гомумән бу әйбер ошады миңа менә бу шәрык илләрдә, Дубайда бигрәк тә шейхларга карыйсың, теге байлар. Ниләр, шейхлар киләләр анда үзләренең ламборджиниларында, кашлар, тип-тигез, сакаллар алынган һәм минемчә ул бик матур. Эстрадада берәрсе белән конфликтка кергәнең бармы? Талашканың булдымы? Булды. Кем белән әйтмисең? Сез үзегез әйттегез бит. Монда барысын әйтергә кирәк дип. Миңа ошамаган әйбер булды Фирдус белән Җамаев. Миңа әйтә, син ди телевидениега ничек әйткәнен әйтмим инде, ну, янәсе андагы директорга начар сүз белән әйтте, ул ялага айланып кире урнашкансың ТНВ каналына. Бу аны кешеләр арасында әйтте. Мен әйтәм, Фирдус, шаярта белмисең икән, шаярма беренчедән. Һәм сүзең уйлап сөйлә, мен әйтәм, син артыгын әйтә башлаган дип. Юк инде, миңа моны Рифат әйтте ди. Тоттым да шалтыраттым Рифатка, күз алдында моның. Рифатка шалтыраттым, Рифат, мен әйтәм, син нәрсә сөйләгән? Фирдус әйткән сүзне телефондан әйтте мине, акырып. Үзем дә үзбәк каны бит инде. Кызып китсәм, тоже мискиннәрдән түгел. Рифат
Мен андый сүзне әйтмәдем, нәрсә сөйлисең син Данир инде. Менә мен әйтәм, Фирдус каршында тора. Фирдус тора. Братан, шаяртам гына бит инде мен, син нәрсә дип инде. Менә бундай шаярту буламы соң? Минемчә булмый. Аныңча ул шаярту. Менә кешене кеше белән ул көтмәде. Мин шушы урында алып хәзер аңа шалтыратка чагымны. Жүләргә сабышып турысрак әйтте. Бер дә куйды, мин шаярдым гына бит инде. Нәрсә инде син? Үзенчә аның прикол булгандыр инде. Сен үзеңне һәрвакыт үзбәк малай дип әйтәсең, әтиң үзбәк. Әйе, бала чакта шуннан бик кыен сынайды. Мине мәктәптә миңа 3 хәрефкә җибәрсеннәр. Хатын кыз дип әйтсеннәр, мин түзәләм. Үзбәк дип ялгыш бер нәрсә әйтсә, бетте инде ул ярайдым шул кешене тотып. Хәзер үсә бара аңлыйсың, милләттә эш түгел икәнен. Ул күңелдә, кеше булуыңда. Һәм мин үземне барыбер татар, үзбәк малай идем бит мен, үземне татар дип саныйм. Чөнки мин монда туган, мин Үзбәкстанда гомеремдә 5 яшемдә бер тапкыр булган һәм мин аны хәтерләмим дә. Бераз гына. Ләкин менә бабамның соңгы аманат иткәндер инде күрәсең. Мин кайта алмагач, туйга килергә безнең Миләүшә белән өйләнешкәч, туйга дип, туйны күрәм дип юлга чыккан, авыр булып, юлда кире кайтып киткән. Моннан бер хәзер ничәме икән, 4 ел элек килде бабай. Мин аңа Казанны күрсәттем әле, татар түбәтәйләре алып бердем, сөйләшеп, нитеп кайтты. Кайткач 3 көннән соң үлде. Әтинең әтисе. Син үзбәк малай булсаң да, балаларыңны татар теле пропагандасы алып барасың, аларны татар теленә өйрәтәсең. Ни өчен син әле генә ул эшкә алындың, туганнан бирле алар белән татар телендә эшләү, татар теле Гел янында була алмыйм, беренчедән. Һәм әни дә ни өчендер, хатынның әнисе менә русча сөйлиләр алар, русча сөйләшә алар белән. Аларның тәрбия шундый булган, Миләүшә дә миңа әйтә, безне әти татарчага өйрәтте. Син дә өйрәт татарчага. Минем өскә әле дә куйды. Менә минем әти гел әйтә иде, син Маруся дип. Миләүшәгә менә миңа үзбәк дигән кебек, аңа иң авыр сүз Маруся булган. Әти аңа Маруся дип әйтә иде. Мин Маруся түгел, мин Миләүшә дип. Авыр хәзер бит мультфильмнар урысча, бөтенләй бер русча, шуңа балалар русчалана. Ләкин барыбер менә миңа шелтә белдерделәр. Мин аны кабул иттем. Мин теге юк, алай дип әйтмим. Тамашачылар, подписчиклар да Инстаграмда әйтәләр, балаларың русча сөйләшә. Килештем мин моның белән һәм моның үстендә эшли башладым. Хәзер мин балаларымның русча әйткәннәрен аңламыйм. Хәзер шулай китте, менә Миләүшәнең дә шулай бала чакта булган. Әнисе, яисә әбисе, дәвәнисе белән сөйләшкәндә русчага күчәләр дә. Анда давайте чай попьем. Әти чәй эчәбезме? Шалт миңа татарчага күчәләр. Менә шушлай куйдык инде. Һәм безнең халыкка ярап булмайды бөтенесенә. Хәзер водитель кыз алдык. Чөнки без гастрольләрдә булганда әнигә бит инде йөртергә кирәк балаларны, кайсын гимнастикага, кайсын биюгә. Бу таныш кыз, якын кыз, безнең коллективтагы җегетнең сеңлесе, һәм ул элегрәк татар телен укыткан. Миңа Миләүшәнең уңай ягы булды инде, хатын кыз булгач, киендерәләр, шишендерәләр, барыбер хатын кыз, элек ират водитель иде. Бассейнга йөртергә дә кирәк, хатын кыз барыбер икенчерәк. Ул шул ягын шатты. Мин инде уйлап, мәйтәм, татар телендә әйбәт укыта Айгөл. Татарча сөйләшәчәкләр дә булар. Все нормаль. Менә Алла бирсә, барысы да яхшы булыр дип ышанып торабыз инде. Менә шушы дәрес, 2 дәрес инде атнасына татар теле. Татар Today журналистлар язып калган. Данир үзе балаларын өйрәтә алмагач, татар теленә акча түләп өйрәтергә булган. Ул журналистларның инде акча сүзе темасы иң яраткан инде. Аны бөтен җиргә кыстырырга кирәк обязательно. Шул гомерләр үтә инде кеше кесәсендә казны. Данир, син быел беренче тапкыр татар җыры фестивале номинанты. Сиңа әлбәттә уңышлар теләп калабыз, җиңүеңне теләп калабыз. Һәм инде узын юлларга кузгаласың гастрольләргә. Бар җирдә дә тулы заллар булсын, һәм инде үзең әйтмешләй, эшләргә теләгең бер качанда югалмасын. Көч булсын, дәрт булсын. Амин, амин, амин. Үзеңә дә шул теләкләрдә калам. Киләсе очрашуларга кадәр.